koydum men yirak jirlerden Tümmenegimizden ger tonlarım Qarşı basıvım nazlı jillerim Qarşı oldu mine taularım Tümmenekkayım tuğan jirkayım Bik sağındım sinen işleyim Tümmenekkayım tuğan jirkayım Bik sağındım sinen işleyim Arımadım men yigirip mensem-de Oktağının biyik taşına Urmanlarında yürüp duymadım Paray oğaç boşuna Tümmenekkayım tuğan jirkayım Bik sağındım sinen işleyim Tümmenekkayım tuğan jirkayım Bik sağındım sinen işleyim Taşlardan şıltırap akkan gümüş sıvında Tümmenekkayım tuğan jirkayım Bik sağındım sinen işleyim Tümmenekkayım tuğan jirkayım Bik sağındım sinen işleyim Bik sağındım sinen işleyim Tümmenekkayım tuğan jirkayım Bik sağındım sinen işleyim Ötkenlerini hiç de unutmayız. Şol tarihta bizning tomurlar. Tarih kitabının bitlerinden ınıklarım örnek alırlar. Eybetinden örnek alırlar da naşarından gibret alırlar. Gürüf, gadet, din hem tuğan tilinin balday tatlı temin tuturlar. Babay utarına kilip turuk, mında bizning tiren tomurlar. Sılık bilen suğuş yeneş yürgen. Jırlı, mınglı, donlı gasırlar. Babay utarında kunakşıllık, süt, may, koymak, kakı, kazılık, beliş, şekşek tulu üstölleri kunaklarının isin alırlık. Babay utarında şejerebiz, bizning üçün izgi isimler, bizge kadar kilip gitkenlerinin yaş buğunlar kabrin bilsinler.
Бабай утарында рух кагбабыз. Монда дуслык, монда туганлык. Яшьләр туе, матур сабан туйлар, өмәләре ушны алырлык. Безне каршы ала колач ачып, канатларын җәеп, тегермән, икмәк булса, җыр да булар диеп, хаксыз сөйли безгә кич иртән. Бабай утарына кунак килсен, дуслар килсен, төрле милләттән, туган тумачалар, знакомнар урын алсын өстәл түреннән. Яшә авыл, яшә, чәчәк атсын, синдә тауфик, иман, туган тел. Ак мәчеттә кылган дуга теләк, Аллаһыма барып ирешсен. Бабай утарлары гөрләп торсын, нигез ташлар булсын, ныктан нык. Өйдә һәр чак булсын байлык, муллык, ил йортларда булсын тынычлык. Бүген үзенә бик бәхетле кеше дип хис итәм. Шушы хәзинатур белән вазанны күрергә, Рамил абыйның юбилейна килүенә мин бик шатмын. Шундый матур тур, шундый матур юбилей. Монда иде организаторларга, пешерүчеләргә, китерүчеләргә, эшләүчеләргә, оештыручыларга, концертны алып баручыларга, биючеләргә, һәммәгезгә үземнең зур рәхмәтемне белдерәм. Инде бу юбилей безнең хәтерләребездә калсын, һәр ел сайын шушы юбилейга Рамил абый әйтмишләй, үзебезнең туганнарыбызны, дусларыбызны алып килерлек булсын диясем килә. Шагыйрьнең туган көнендә инде шигырь укымыйча мөмкин түгел. Җанкайларын күктә яралганмы, юлларына йолдыз сибелгән. Иҗадыңның һәр бер шигырь юлы чәчәк бәйләмедәй үрелгән. Илем, халкым, телем төшенчәсе, иҗадыңның үзәк ноктасы. Халкым күңелендә йолдыз булып, балкыйсы да әле балкыйсы. Языласы шигырь шәлкемнәрең, байытсыннар күңел түрләрен. Иҗат чишмәләрең саетмасын, яулаганда гомер үрләрен. Иҗадыңның йолдыз чүплем шагыйрь, байыттым дип рухи азыкны. Күктә түгел, җирдә йолдыз булып, сөендереп яшә халкыңны. Кадерле тугандар, безнең фәннәребез бер шәп җырыбыз бар, аның клипы да бар, интернеттан эзләп табасыз. Юлда көтсен дусларың дип атала. Ул юлда настоящий родной абый кебек менә дуслар булсын. Аны әйтеп торам, клипы да бар. Сезгә барып кайтып килгәндә, шул түбәтеңне тартып алып әйтүгә менә шулай безне туган итеп, якын килеп ашап пешереп, иткән фәннәр абый кебек дуслар булсын. Тугры дуслар булсын.